Гастрольләрдә булган кызык хәлләр. Ның берсе ул вакытта без ничәнче ел булгандыр шул 17ләр микән, 16лар микән. Хәзер төгәл әйтә алмыйм инде, күпме вакыт үткән. Шунысы истә калды. Хәзер гастрольләрнең соңгы көне Хафиз абый су буена барып, күп иттереп балык алып кайтты. Без йокыдан торуга өстәл өстендә улы шәркә балык юлып тора. Аларның ул балыкның матурлыгы, ул балыкның исе кайтырга вакыт. Шул балык калды инде өстәл өстендә. Шул гостиницадагы булган хезмәткәрләргә әйтеп калдырдык, менә калды балык, авыз итәрсез, ашарсыз дип калдык. Менә ул балык бер гастрольнең уртасында булса, ул балыктан бер дә калмайдыр. Менә калды инде. Хафиз абый ул үзе тумышы белән, үзе артист, үзе балыкчы. Менә бу ике һөнәрне үзендә тота. Балыкчы дигәнне дә аңлап була. Балыкта, су буенда, балык тоткан вакытта иҗади, рухи көч аласың, табигать белән берләшәсең һәм шул ук хисләрне син сәхнәдә дә кулланасың. Шул хисләрне. Ул шул хәтле дәрт өсти. Табигать белән булу, табигать янында бер шәркә чәй эчеп утырсаң да, ул үзенә күрә бер ләззәт, рәхәтлек. Табигать белән булыгыз, иҗат итегез. Иҗатыгызны күңелегездә йөртегез.